Атабыз үзебезне тикшермичә кешене тикшерергә. Бу шундый тегесе мондый, монысы тегеләй әйтте, монысы болай эшләде, монысы болай эшләмәде, монысы тегене үтәми, монысы эшләми. Үземдә һәм кайвакыт шушы авыру белән, шундый нәрсәләр белән авырып китәбез. Ягъни без үзебезне тикшермибез, кешене тикшерергә яратабыз күп вакытта инде. Ярый әле кирәк вакытында туктап алсак, ярый әле кирәк вакытында тынып алсак, дәшмәсәк, сөйләмәсәк, әмма кай вакытта бер сөйли башлагач инде безне туктатып булмый. Шуңа күрә бу нәфснең бер сыйфаты, нәфс дигән сүз, аны турында бик күп сөйләүчеләр дә булды. Нәфс дигән сүз инде ул җәмәгать кыскача әйтсәк, гади бер адәм баласы һәм җиңгә ирешә алмаслык Аллаһ Тәгаләнең бер сыры ул. Без аны бер кайчан да бер ничек тә аны тотып та булмый, күреп та булмый, аны исе дә юк. Кул белән дә тотып булмый, аны шуңа күрә ул безгә менә шундый Аллаһның бер сыры шикелле булып тора. Нәфс. Безне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы дөньяга, җиргә Адәм баласын ул җибәрә бер җитәкче буларак. Үзе дә Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезне бу җиргә халиф иттереп җибәрдем. Ягъни без шушы дөньяда халиф, җитәкчеләр, бу җирдәге Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләр өчен без бөтенебез дә җавап бирәбез. Менә шушы халифләрне, ягъни Адәм балаларын Аллаһ Тәгалә яп-ялгыз калдырмый, Аллаһ Тәгалә безгә җибәрә җыентыклар, китаплар, изге китаплар, шушы китаплар, шушы инструкция буенча яшәргә. Һәрбер нәфес, һәрбер җан иясенә Аллаһ Тәгалә безне монда калдырмый, җибәрә аерым бер китаплар, бер инструкция шикелле. Шәригать җибәрә, изге китаплар җибәрә. Һәм шушы изге китапларны, шушы шәригатьне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә гади халыкка, гади кешегә аңлатырга җибәрә үзенең иң якын бәндәләрен, ул да булса пәйгамбәрләрне. Пәйгамбәрләр безгә шушы шәригатьне өйрәтәләр, ничек аны аңларга. Ягъни безнең нәфескә Аллаһ Тәгалә ике әйберне бирә. Ул беренчесе ул безгә бирә гыйлем, һәм икенчесе Аллаһ Тәгалә безгә бирә шушы гыйлем буенча яшәргә бер канун, әдәп шикелле. Пәйгамбәрләр шушы шәригатьне алып, үзләренең үрнәкләре белән безгә шуны аңлаталар, һәм нәфескә бирелә ике әйбер. Берсе гыйлем, һәм икенчесе ул да булса әдәп, әхлак бирелә. Һәм гыйлем һәм әхлак, әдәп ул нәфесне буйсындыра торган ике основной әйбер әйтәсем килә. Гыйлем һәм әдәп. Гыйлем һәм әдәп. Менә шушы ике нәрсә ул менә нәфесне буйсындыра торган ике әйбер. Менә шушы изге китаплар, шәригать, алар гынаһка ауыша торган нәфесне буйсындырырга өйрәтәләр. Кешенең нәфесе үзенең табигате буенча ул әзрәк гынаһка ауыша. Эшләмәскә тырыша. Буйсынмаска тырыша. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә шушы нәфесне буйсындырыр өчен Аллаһ Тәгалә җибәрә изге китаплар. Ни өчен нәфес безгә дошман? Ни өчен нәфескә каршы без көрәшергә тиешбез? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе дә әйтте, сезнең иң якын дошманыгыз ул да булса сезнең нәфсегез. Аның хадисе дә бар, әгъдә гадуик нәфсек. Әгъдә гадуик нәфсек. Иң зур, һәм иң явыз, һәм иң куркыныч дошманыгыз ул да булса сезнең нәфсегез ди. Әлләти җанабейк. Сезнең эчегездә. Ягъни әллә кая дошман эзлисе юк. Иң явыз дошман ул без үзебезгә, ягъни безнең нәфсебез. Иң куркыныч. Шуңа күрә без аны тәрбияләргә тиешбез. Тәрбияләр өчен Аллаһ Тәгалә безгә
менә шушы китапларда җибәрә. Һәм һәрбер гөнаһның, һәрбер гафләтнең асылы ул да булса нәфесне канәгатьләндерү. Менә кеше ни өчен начар гадәтләрен ташлый алмый? Начар гадәтләр була бит инде, кемдер сүгенә, кемдер тарта, кемдер эчә. Менә шушы начар гадәт ул бит инде үзеннән үзе бер гөнаһ шикелле. Кеше гөнаһ кылганда, менә бу гөнаһ кылу дигән сүз, ул кеше үзенең нәфесен канәгатьләндерә. Менә кемдер канәгатьләндерә, мәсәлән, ул тәмәке тарта. Ташлап булмый ди. Аның нәфесе довольный шуның белән. Ул аны канәгатьләндерде. Кемдер үзенең нәфесен канәгатьләндерә, берәр нинди исертә торган ичемлекләр эчеп. Эчеп җибәрә дә, рәхәт булып китә аңа. Аның нәфесе тук. Кемдер бүтән нәрсә белән, кемдер төрле гөнаһлар кылып, менә шулай үз үзен гөнаһы, үз үзен нәфсен кешеләр канәгатьләндерәләр. Әл-Ағраф сүрәсендә 180-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, «Валиллаһи әсмаул хусна, фадъуһу биһа». Аллаһ Тәгаләнең иң матур һәм күркәм исемнәре бар. Аңа шулар белән ялварыгыз, аңа шулар белән шул исемнәр аша сорагыз дип әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең матур күркәм исемнәре бар, шулар белән аңа Аллаһ Тәгаләгә ялварыгыз дип әйтә. Ягъни, мәсәлән, шушы нәфескә каршы Аллаһ Тәгалә булыша торган менә бер исеме, ул да булса Әл-Җаббар. Әл-Җаббар дигән сүз, ягъни ул Аллаһ Тәгаләнең бер исеме. Ягъни Әл-Җаббар дигән сүз ул буйсындыручы тәрҗемә ителә. Менә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Әл-Җаббар ни өчен? Чөнки күзебез белән һәм үлчи торган әйберләр белән үлчәп булмый торган җирләрне һәм үлчәп булмый торган күкләр, алар Аллаһ Тәгаләгә буйсына. Менә уйлап карагыз, җирләр, җир шары, кояш, ай, күкләр, без үзебезнең күзләребез күргән генә күкне күрәбез. Өскә карасак, төнне ул кап-кара була, көндез инде ул зәңгәр төстә була. Менә шушы күкләр Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә буйсына. Аллаһ Тәгалә буйсындыручы. Менә шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә буйсындыручы һәм менә шушы Әл-Җаббар исеме белән Аллаһ Тәгаләгә ялварырга, Аллаһ Тәгаләне сорарга кирәк. Аллаһ Тәгалә нәфескә каршы миңа көрәшергә Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирсә иде. Но бер шарт бар, кеше үзе теләргә тиеш башта. Үзе теләп Аллаһтан сорарга тиеш. Аллаһым, миңа шуны ташларга ярдәм ит әле. Аллаһым, менә шушы начар гадәтемне, мәсәлән, кеше гайбәт сөйләргә ярата, яки көнчелек баранда, Аллаһым, миңа шушы күңелемдәге булган рухи авырны ташларга, Аллаһым, миңа ярдәм итсәң. Аллаһтан сорарга кирәк, ләкин кешенең теләге булырга тиеш. Теләге булмаса, ул бер кайчан да начар гадәтен ташлый алмый. Кешегә кирәк менә теләк булырга тиеш. Һәм әгәр дә кеше үзенең нәфсен үз үзенә буйсындырса, ул бик зур эш эшләячәк. Әгәр дә ул нәфсне үз үзенә буйсындыра алса. Чөнки әгәр дә ул үзенә нәфсен буйсындыра икән, иртәнге намазга ул нәфсен уятмаячак, ә киресенчә аның нәфсе аны уятачак иртәнге намазга. Әйдә тор дип, җыклап ятма. Әйдә уян. Әгәр дә кеше нәфсен үз үзенә буйсындыра икән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: һәрбер кеше янында бер шайтан һәм бер фәрештә бар. Моны ишеткәнегез бар. Һәрбер кеше янында Аллаһ Тәгалә бер шайтан һәм бер фәрештә итеп куя. Ягъни шайтан һәр вакыт аңа вәсвәсә кыла. Менә бала кеше туа, бетте, аның янына килә ике ни. Берсе фәрештә, икенчесе шайтан. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямдән дә сорадылар: "Я Аллаһның илчесе, әллә синең дә җин бармы әллә яныңда?" Менә шундый шайтан. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәллям җавап бирде: "Бар, ләкин ди Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән мин аны үземә буйсындырдым. Һәм ул миңа яхшылыктан башка бер нәрсә дә өндәми. Аллаһның рәхмәте белән ул
ислам динен кабул итте һәм ул миңа яхшылыктан башка бер нәрсә дә начарлык, ягъни әйтәм, фақат яхшылык турында гына мине яхшылыкка мине өндәй. Һәм бу риваятлар бик күп. Менә бу нәрсә турында Гайша анабыз да радиллаһу анха бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям төнне чыгып китә. Аның өеннән һәм Гайша анабызның инде әзрәк теге ачуы чыга. Менә анда Расулыбыз инде кайткач саллаллаһу алейхи ва сәллям аңа әйтте, синең яныңа синең шайтаның килеп китте дип әйтте. Аннары шушы сүзләр китте инде. Һәрберсенең янына шайтан бармыни? Ул әйтә, хәтта минем дә бар, ләкин мин аны инде үземә буйсындырдым дип җавап кайтара инде. Менә шундый риваятлар бар. Һәм кайбер галимнәр әйтәләр, нәфес ди ул ат шикелле. Әгәр дә син атны үзеңә буйсындырасың икән, ул ат сиңа хезмәт итәчәк ул. Сиңа ярдәм итәчәк, ягъни. Шуңа күрә менә шушы шайтаннан иң кимендә җәмәгать бездә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям безгә өйрәтеп калдырды. Шайтаннан иң беренче истигаз әйтергә кирәк, ягъни аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Иртә белән уяндың, аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип. Иң беренче сүз, иң җиңел шайтаннан ул защита шикелле. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Һәм икенчесе, аны шайтан үзе өйрәтте. Ул аятны, ул аятул курси дигән ишеткәнегез бар. Бу шулай бу хадисне ишеткәнегез дә бар. Шайтан 3 тапкыр Әбу Хурайра янына килә. Әбу Хурайра закат малын сакларга Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәллям аны шунда сакчы иттереп куя. Әбу Хурайра янына килә бер карчык, бер төнне мал урлый, тегесе туктата. Җибәр мине, миңа ашарга кирәк, бу моны җибәрә. Икенче көн шул хәл кабатлана һәм икенче тапкыр шулай булгач инде Әбу Хурайра моның кулыннан тотып алады, әйдә киттек ди Расулыбыз янына. Ул әйтә, юк, җибәр мине, мин сине бер нәрсәгә өйрәтәм. Һәм әйтә, әгәр дә син ди төнне шушы аятны укыйсың икән, сиңа ди киләсе, ягъни иртә беләнгә кадәр сиңа бер нәрсә дә зыян итмәячәк. Сиңа бер нәрсә дә зыян итмәячәк, әгәр дә син шушы аятны укысаң. Шуңа күрә менә бу икенче әйбер, икенче нәрсә, ничек шайтаннан онытмагыз, җыкларга яттыгыз икән, менә шушы аятул курсине укып ятырга инде. Һәм нәфескә карата аны белән көрәшергә үзебезнең тырышлыгыбызны күрсәтергә тиешбез, чөнки нәфес ул һәр вакыт безгә шайтанның вәсвәсәсе белән һәр вакыт нәрсәдер колагыбызга әйтеп тора. Моны эшләмә, тегендә барма, садака бирмә. Менә галимнәр әйтәләр, әгәр дә сезнең менә шундый сезнең башыгызга шундый фикерләр килә икән, ягъни намаз укыма яки сыңрак укы, әле вакыт бар, яки мәсәлән садака 100 тәңкә бирмә, 50 тәңкә генә бир, яки мәсәлән әйдә иртәгә барырсың, иртәгә җәмәгать намазына төшәсең, менә шундый фикерләр башыгызга керә икән, сез аңа противоположный эшләгез, наоборот барыгыз, наоборот эшләгез. Ул нәфес өчен ул бик авыр булачак, ләкин ул бик яхшы нәфескә карата бик яхшы шундый дәрес шикелле. Киресенчә эшләргә кирәк, наоборот эшләргә кирәк. Ул вакытта нәфсне тәрбияләргә бу җиңел булачак инде. Шуңа күрә моны җәмәгать бу яшьләргә дә һәм картларга да кагыла. Әмма олы яшьтә нәфс белән көрәшергә уже авыррак дип әйтәләр, олы яшьтә. Чөнки гомер буе нәфс аңа бер әйберне әйтеп торды, кеше гомер буе шулай яшәде. Яшь кешенең аның көче дә бар, яшь кешенең аның вакыты да бар, беренчедән. Яшь кешенең инде сабырлыгы бар. Шуңа күрә бу иң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйткәнчә, иң якын, иң явыз дошманыгыз ул сезнең нәфсегез. Менә шуның белән кеше көрәшсә, күршесе белән түгел, авылдашы белән түгел, кеше турында сөйләп йөргәнче, ниләр эзләгәнче хаталар, кеше үз-үзендә хата иң беренче эзләргә тиеш.